Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi topşuların qoraysiz yanılıqlar çıkarılışı bilen studiyada men Rimma Avzalova jirligimizde bolgan voqealar turunda qısqaça. Resmi kronika rayon içki işler bölügüne yangi jetakchi keldi. Kecha içki işler bölügünde onu taqdim etu buldu. Әлеге чарада безнең коллегаларыбыз да катнашты. Бүгін район ішкі ішлер бөлігіне яңа жетекші белгіленді. Ол мұңа қадар Опас районы полиция бөлігін жетеклеген полиция полковнигі Гатауллин Раиль Рауилулы. Тантаналы шарада Татарстан Республикасы ішкі ішлер министрі орынбасары Алексей Завгороднев, район башлығы Рамиль Муллин катнашты. В прошлом году мы запустили проект «Безопасный город». Сегодня в режиме онлайн 144 камеры у нас работает в режиме одного сервера, еще плюс 24 камеры, то есть почти получается 168 камер в режиме онлайн работает по райцентру. Это достаточно неплохой арсенал для того, чтобы оперативно отслеживать ситуацию. Я считаю, что в целом коллектив нормальный, достойный, под вашим руководством, что тем более вы понимаете, что первый годы даже к вашей деятельности, к деятельности отдела будет оно самое пристальное внимание. Мы не имеем права допустить, чтобы смена руководства она привела к ухудшению какому-то. Алексей Анатольевич Раиль Гатауллинга яңа урынга билгеләнүе турында хезмәт таныклыгы тапшырып уңышлар теләде. Җыелышның икенче өлешендә район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре 2018 ел эшчәнлеге буенча нәтиҗә ясадылар. Агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. İminlik temasını devam etəbiz. Uzgan yıl rayon yollarında bulgan avariyalarda 5 kişi imgengen, 1 kişi yoktu dünya bilen hoşlaşkan. Halakatlarının tüp sebebi yol yürü kagidelerin ötemev. Rayon üzerine svetoforlar koyu da iminlik maksatından işlendi. Tik halk elle svetoforlarını sanığa sokmay elle alarga yürənib bito almay. Şul haqda Liliya Şeymiyeva reportajında. Юлларның сыйфатын яхшырту юл билгеләрен урнаштыру өчен җирлегебездә шактый эшләр башкарылып килә. Шәһәрләшә барган Мөслимдә быел гына да 5 светофор куелды. Аның беренчесе Җәмигъ мәчете янәшәсендә Мөслимгә Әлмәт яклап керүче юл чатында урнаштырылган иде. Кооператив яшьләр, колхоз, банк, колхоз бакча, Пушкин, Тукай урамнары чатларында да бүген светофорлар эшли. Ләкин булган уңайлыкларны күрә белүче, кадерләүче генә юк кебек. Светофорның кызыл утына да чыгып китәләр, яшелендә җәяүлеләргә юл бирү хакында бөтенләй уйлап та карамыйлар. Халыкның иминлеге өчен куелган светофорлар бүгенге көндә инде халык моны аңлап җиткермиме, тиешенчә үтә бетермиләр юл йөрү кагыйдәләрен. Шул ук вакытта әйтергә кирәк, җәяүлеләр дә үзләренә куелган юл тамгалы билгеләрен үтәмиләр, кызыл төскәдә юлга чыгалар. Узган ел районда 43 юл билгесе куелды, 78 билге яңартылды. Район үзәгендә светофорлар халык иминлеген кайгырту максатында урнаштырылды. Дәүләт программасы негезендә кайтарылган әлеге җиһазларга күзәтү камералары да беркетелгән. Безнең 2018 елны Мөслим районы юлларында 218 юл һәлакәте теркәлде. Шуларның 6-сында 6 кеше тән җәрәхәте алды, безнең 1 кеше мәрхүм булды юл һәлакәтендә. Безнең тарафтан 2018 ел күләмендә 5370 юл кагыйдәсен бозу очрагы теркәлде. Шушыларның 10%-ы безнең исерек хәлдә идарә иткән өчен, 10%-ның 15 кешесе кабаттан руль артына исерек хәлдә тоткарланучылар. Бу кешеләргә карата җинаять эше кузгатылды. Иренчекләр дә машина йөртү таныклыгын сатып кына алучылар да, стажлы һәм тәҗрибәле шоферлар да шул бер юлдан уза. Ә юл хаталарны гафу итми. Алдагы елда район үзәгендә тагын 4 урынга светофор кую планлаштырыла. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы. Төгелдән Калимуллиннарның фермерлык хәрәкәтенә кушылуына берничә генә ел гаилә мөгезләре терлек үрчетү белән шөгыльләнә. Терлекчелек белән шөгыльләнү авыр түгелме? Хуҗалыкта кышлату ничек бара? Шул хакта Фәрида Гайнетдинова репортажы. Калимуллиннар моннан 3 ел элек 1 гектар җир алып эшли башлаганнар. Элек шуп үләннәре үсеп утырган бу мәйданда бүген инде тулы бер терлекчелек тармагы төзелгән. Ихатада урнашкан утарда нәселле бузаулар һәм сыерлар йөри. 50 баш симерту бузаулары һәм 50 баш нәселле сыерлар өчен 2 торак төзелгән. Бүгенге көндә безнең 50 баш аткорым үгезләре бу торак былтыр программага кирип Көз көне октябрь айында төзеп бетердек. Дальнейшем инде безнең планнар зордан, конечно, Алла берсә. 50 баш Герефорд шушы мясной таналар алып, аларны бузаулатып Алла берсә,
Дальнейшем инде читтен үгез алуны бетереп, үзебезнекеләрне тәрбияләп, тапшырырга исәп инде. Бүген хуҗалыкта 50 баш Герефорд токымлы бозаулар һәм 10 баш савым сыер исәпләнә. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы программасына кереп, әле тагын 50 баш шушы ук токымлы тонналарда алып кайтырга җыеналар Калимуллиннар. Фермерларга карата дәүләт ярдәме һәм аңлау булганда эшләргә мөмкин диләр алар. Без эшне башлаганда, район җитәкчеләре инде безне поддержать иттеләр. Үзләренең ярдәмнәрен һәр вакыт тиеп торабыз. И дальнейшемдә ышанабыз, что безне нидән поддержать итеп, безнең планнарны тормышка ашырырга ярдәм итәрләр дип ышанып калабыз. 70 гектар исәпләнгән пай җирләрендә печән үстерәләр. Салам һәм ашлыкны шушы ук җирлектә эшләүче фермер Рамил Әйеповтан алалар. Хуҗалыкта җитәрлек күләмдә синаж да салынган. Терлекләр тәүлек дәвамында иректә йөриләр. Алларыннан печән салам, өстәмә витаминнар өзелми. Калимуллиннарның алга табада үсү һәм эшчәнлекләрен тагын да җәелдерү буенча уй-хыяллары да бар. Димәк, алар хакында киләчәктә дә сөйләрбез әле. Тойгилде җирлеге мондый фермерларга, эшмәкәрләргә бай җирлек. Биредә кышчылык тармагында уңышлы эшләп килүче Сайфуллин, Карамов, Сеттикова хуҗалыклары да бар. Алдагы тапшыруларыбызда алар белән сезне дә таныштырырбыз. Фәридә Гантинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Марибеләр авылында яшәүче Миңлиян Димиева да гомере буе авыл хуҗалыгында эшләгән. 15 гыйнварда ул 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилейны котларга район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов барды. Арабызда сезнең кебек кешеләрне күреп күңел сөенә. Иң күбе 70 яшь бирер идем үзегезгә. Балаларыгыз, якыннарыгыз янәшәсендә әле тагын бик күп кышларны, җәйләрне каршы алырга язсын, диде Азат Әхмәтҗанов юбилейга котлау адресын тапшырып. Балаларыгыз белән шайтырып матур итеп утыру үзе зур бәхет. Шуңа да инде без чын күңелдән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә рәхәт итеп, куанып, тормышның матурлыгына күреп яшәргәсен сезгә, ярама. 7 балага гомер бүләк иткән Миңлиян апа үзен иң бәхетле ана ди. Шулай булмый ни. 7 баласы да исән саулар, аның янәшәсендә үзләрен әле һаман сабый итеп тоялар. Югыйсә үзләре инде күптән әти-әниләр, әби-бабайлар, оныкларына түгел, оныкчыкларын, хәтта оныкчыкларының балаларын да сөяләр бүген. Әти серләшкә булды, 50 yaşında үлеп кетте, әни калды, җиде бала белән. Әни карап үстерде инде кич хал белән. Җиде баласы әни бер үзе карады. Прова бушкайны хар миндә. Аныкчыгым, аныкчыгым бар, 9 аныкларым бар, 9. Шушы яшьтә дә әни кирәк. Райондашыбыз гомер буе колхозда төрле эштә хезмәт куя. Уфаллы арбасы белән печәнен, утынын, Шишмә тавыннан тал ташыган вакытларын бүген дә онытмый ул. Тормыш иптәше вафатыннан соң сыңар канат белән булса да, балаларын ким-хур итмичә үстерә, аларны олы тормыш юлына аяк бастыра. Оты сүрәдек, саламы сүрәдек, бик рахатта булмады инде. Хәзер мен рахатка чыктык та картайдык. Ана яшәүнең сыры шундай булгандыр инде. Балалар исә булсын, таза булсыннар, тату булсыннар. Мине кебек бала чагаларның идеялыгы күреп яшәсеннәр. Әбигә карап торуга 100 яшьлек бирелеп түгел, 70-80ләр тирәсе генә әби үскән дәврендәге ашаган үләннәрнең файдасы булгандыр дип әйтәсем килә. Әбинең тезелеп торган кызлары, бала чагалы оныклары бихәтәр күп. Мин аңа калган гомерендә тазалык, сәламәтлек, ана шул бала чагалы оныклары белән күгәченнәр кебек сайрап гомер итүен теләп калам. Менә мин 7 баланың арасында иң бәхетлесе мин булдым. 75 яшь жыл әни җанында. 5 баламны карап үстерде. Ипи битсә монда җигердек, акча битсә монда җигердек, писап битсә әнигә җигердек. Эш буенча да мин әнигә озын гомер Ходай күпме гомер бергән, шуны тазалык белән, сәламәтлек белән үссен. Бүрук әни исән булсын. Әни исән булмаса, авылның да җәме бетә, өйнең дә җәме бетә. Без дә җәтим калабыз.
Булганна шөкер итеп, бер көйне аккан тормышның матурлыгына, елларның иминлегенә сөенеп яшәп ята Миңлиян апа. Миңлиян апаны авылдашлары очаркыш дип әйтәләр. Ноябрь азагында Йорчаллы шәһәрендәге төпчек кызына кунакка китә дә, апрель азагында яңадан авылына әйләнеп кайта. Туган нигезен яратып, сагынып яшәгән райондашыбызга кышны шәһәрдә чыгу бик озак тоела. Шуңадырмы, иртә яздан кара көзгә кадәр ихатадан, бакчадан керми эшли үзе. Табигать анабыз белән бер бөтен булып яшәргә күнеккән Миңлиян апага сокланып кайттык, күзләр тимәсен үзенә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Алга таба, кыш уртасында гадәттә грипп эпидемиясе башлана. Бу көннәрдә кискен респиратор авырулар белән мөрәҗәгать итүчеләр саны арта диләр хастаханәдә. Шулай да бу грипп башланды дигән сүз түгел әле. Грипптан куркырга кирәкме, аннан ничек сакланырга? Әлеге сорауларга җавап алдыгы сюжетта. Район үзәк хастаханәсе табиблары билгеләп үткәнчә, бүгенге көндә җирлегебездә грипп белән авыручы кешеләр теркәлмәгән. Ел саен Татарстанның миллионга якын кешесе гриппка каршы вакцина ясата. Узган ел Мөслимдә 9645 кеше әлеге вакцинаны ясатты. Шуның 3075 дозасы балаларга ясалды. Узган елның ахырында һәм 2009 елның башында һәр көнне уртача 5 кеше мөрәҗәгать итә шушы җирләр буенча. Иң күбе 8 кеше булды. Бу шушы саннар әйтә, безнең районда бүгенге көндә респиратор вирус шир очраклары әле күбәеп китмәде дип. Сакланырга кирәк. Ничектә, менә минем белүемчә, Чаллыдагы инфекцион хастаханәдә бүгенге көндә урыннар юк. Югыйсә эпидпарок тоже үтелмәгән әле. Шуңа күрә ничектә шушы чорда чит шәһәрләргә кунакка йөрүдән бераз тыелырга кирәк. Бүгенге көндә хастаханәнең балалар бүлегендә 16 бала дәвалана. Шуның 14-нә кискен респиратор авыруы диагноз куелган. Җирлегебездә грипп белән авыручылар теркәлмәсә дә, республикада грипп белән авыручылар бар. Быел грипп белән авырган кешеләрнең берсе дә прививка ясатмаган булган. Бу хакта Татарстан Республикасы министрлар кабинетында узган брифингта Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Сергей Осипов хәбәр итте. Быелгы эпидемиологик сезонда әлеге гриппның 13 очрагы ачыкланган. Аның онысы дуңгыз гриппы. Әгәр халыкның грипптан саклануга карата фикерен үзгәртә алсак, авыруның пик ноктасы булмаска да мөмкин иде ди табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Якташларыбыз Йорчаллы шәһәрендә яшәүче Резида һәм Ринат Аптеевларның гаиләсе нәниләренең гомере өчен көрәшә. 1 яшьлек Регинада спинальная мышечная атрофия дигән генетик авыру табылган. Авыру сабыйга 6 ай тулгач ачыклана. Регинаны бары чит илдә генә дәваларга мөмкин. Моның өчен 45 миллион сум акча кирәк. Райондашларыбыз нәни кызчыкка ярдәм кулы сузар дип шанабыз. Нәни куллары белән әнисен кочаклаган кызчыкның күзләре генә түгел, йөзе, иреннәре елмая. Әнисе кочагында аңа шундый җылы, шундый рәхәт. Сабый әле үзенең авыруы турында белми. 1 яше тулып киткән балада котышкыч авыру, СМА. Генетик авыру балада 6 айлык вакытында ачыклана. Якташларыбыз Йорчаллы шәһәрендә гомер итүче Резида һәм Ринат Аптеевларның гаиләсе бүген нәниләренең гомере өчен көрәшә. 1 яшә тулмаган Регинаны әллә нинди йод усуллар белән төрле хастаханәдә тикшерәләр. Әмма башта бер нәрсә дә ачыклый алмыйлар. Бар да яхшы дип кайтарып җибәрәләр. Ләкин әти-әнинең, әби-бабайның шикләре юкка булмаган икән. Уйларга да курыккан нәрсә төш кенә булмый. Кызларының куркыныч шир белән авырганы ачыклана. Әлеге зәхмәт белән авыручы кеше башта аякларын тоймый башлый, соңыннан куллары зәгыйфләнә. Ахырда тын юлларына зыян килә. Без баланың утыруын, үрмәләвен шын күңелдән көттек, бүтін күңелебез белән, бүтенебездән. Ләкин ниядер үрмәләп китә алмады Регина. Башта 6 айларда утыра иде, аннары җәй көне артка китә башлады. Шуңа безнең күңелдән ниндидер шик барлыкка килде, врачларга йөри башладык. Һәм менә куркыныч диагнозны безгә 30 ноябрь көнне әйттеләр. Шуннан бирле безгә безнең гаиләдә дөнья туктап калган сыман булды инде. Бүтән уйлар юк, шул Регинаны аякка бастырырга гына. Балаларның сәламәтлеге әти-әнинең иң зур бәхете бит ул. Сау сәламәт, 4 саны төгәл булып туган балаларының шушындый авыруга дучар булуы гына әти-әнинең башына сыймый. Алар безнең куанычларыбыз бит инде. Без Регина кызыбыз терелер дип ышанып калабыз инде. Җигәреп китәр дип ышанабыз.
Біз енді барыбыздан қойғырабыз, қолдан келген барсында эшләргә тырышабыз, абыйның гаиләсенә булышырга тырышабыз, китүен телибез. Алла бирсә, Худайдан сорыйбыз инде, китәр дибез. Кешеләр булышырлар дибез. Регинаны оякка бастырып була. Мөгъҗизага тең даруның исеме Спинраза. Аны юнәтү бик кыйммәт. Бер дәвалану курсы 75 мең евро тора. Беренче елны 6 дәвалану курсы кирәк. Безнең акча белән исәпләгәндә 45 миллион сум. Хәзер бөтен нәрсәне вакыт хәл итә. Балага 2 яшь тулгач, бу дару да бернинди акчалар да ярдәм итмәячәк ди табиблар. Регинаның һәр минуты кадерле бүген. Сабый организмының хәрәкәт нервлары көннән-көн үлеп бара. Ояктан башлап йоту рефлексларына кадәр нервлар яшәү сәләтен югалта. Әлеге авыруның көчәя баруын туктата, хәтта кешене оякка бастыра алырлык Спинраза препаратыннан башка Регина атлап китә дә, яши дә алмаячак. Сабыйга бергәләп ярдәм итик. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим хөрмәтле ул кызлары белән хаклы рәвештә горурлана. Россиянең ат казанган хәрби учучысы полковник Рәшит Шафиков та шундыйларның берсе. Рәшит абыйга быел 70 яшь тулды. Район мәдәният йортында узган хәрби учучыны хөрмәтләү тантанасында Фәрида Гайнетдинова катнашты. Кичәдә юбилярның туганнары, хәрби хезмәт дуслары, якташлары катнашты. Район башлау орынбасары Азат Ахмаджанов Рәшит Шафиковка үсеп килүче буынга хәрби патриотик тәрбия бирүдә хезмәте, районның иҗтимагый тормышында актив катнашканы һәм 70 яшьлек юбилее уңаеннан район башлыгының мактау грамотасын тапшырды. Учучы буларга хыялланган һәм инде үз максатына ирешкән безнең райондашыбыз шушындый зур дәрәҗәләргә ирешкән һәм хәрби шушындый Россиянең ат казанган хәрби учучысы һәм инде полковник дәрәҗәсенә җиткән өчен без инде чыннан да Рәшит абыйның белән бик нык горурланабыз. Чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә дә шундый матур булып, шушындый төз гәүдәле булып, рәхәт итеп үзебезнең мөслимнәргә хезмәт итәргә сезгә. Рәхмәт юбилеегез белән. Шушының бер туган апасы республикада танылган шәхес Татарстан радиосының хатлар бүлеге мөдире Мөслимә Лена Шафик та энесе белән горурлануын белдерде. Бу көнне юбилер бик күп котлаулар кабул итте. Сарман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары, туганнары, район иҗтимагый советы һәм ветераннар советы җитәкчеләре, Сүммәстәр ветераннар клубы вәкилләре, сабакташлары, бергә хезмәт иткән дуслары һәм башка бик күпләр тәбрикләде аны. Что бы минем яраткан абыем, он мине карап үстергән, шуңа оннан да якын кеше юк. Аңа бүген 70 яшь тулы безнең өчен ничектер ышанып та битеп булмый 70 яшь тулы. Һәр вакыт көр, аңа аның белән горурланабыз, һәр вакыт гомере буе горурланабыз һәм горурланачакбыз дип уйлыйм. Яшәгән шундый күренекле кешеләр белән горурланабыз. Мин аңа шушы туган көнендә ныклы сәламәтлек, семья бәхете, балаларның куанычын күрүен телим. Кичәне алып баручы Гүзәрия Шакирова якташыбыз тормышыннан истәлекле дә, кызыклы да вакыйгалар белән таныштырды. Рәшит ага Шафиков үзе дә шиксез бәхетле булуын белдерде. Мин инде үз гомеремдә 70 ел яшәп, бу хәтта хөрмәткә ирешерим дип уйламаган идем. Шуңа күрә бүген менә килгән агалган халыкларны күреп, дусларны, туганнарны, менә әллә кайлардан кайттылар, Лангипастан кайттылар, синең кешеләребез, Магнитогорскилардан, Казаннан, Чаллыдан. Шуңа күрә шиксез бәхетле. Бүтән кеше белән уртаклашасым килә, шул бәхетем белән. Район мәдәният йорты үзешчәннәре чыгышы, Ташлыяр егете, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты Илнар Гомаровның моңлы тавышы кичәнең бизәге булды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр зур. Бассейн, балалар спорт мәктәбе, универсаль спорт залы эшли. Спортны үз итүчеләр дә күп. Лицей укытучылары, укучылар һәм аларның әти-әниләре дә узган атнада кояшлыкка җыелды. Кичке якта су буе шат тавышлардан гөрләп торды. Әлеге чарада коллегабыз Мөнира Арсланова да катнашты. Лицейлылар яңа елны бик матур башладылар. 9 январь көнне кичке якта укытучылар һәм укучылар ык буенда чаңгыда йөрергә чыкты. Балаларның күбесе әти-әниләрен, әби-бабайларын якыннарында иярткән иде. Шуучыларны карап торырга гына килүчеләр дә булды. Укытучылары башкарган күңелләрне җилкендерерлек җырдан соң һәр сыйныф биеп аяк-кулларын язды. Аннан соң ял итүчеләр өйләреннән алып килгән яисә шушындагы базадан алган чаңгыларны киде. Билгеләнгән маршрут буенча урап килүчеләр чаңгы шуудан канәгать булуларын әйтте. Бүген бик матур мероприятие уздырдылар лицейлар, шул хәтле күңелле. Бигрәк тә ял көннәрдән соң әзрәк
Спортпен де шөгыләнү кирәк. Менә шулай мәҗбүр чыкмасак, чыгып та китеп мыйдан. Бик зур рәхмәт аларга, бик ошады, бик күңелле булды. Рәхмәт. Шушындай мероприятияларны бик яратам, чөнки үзеңне спортта өзіңді сынап қарай аласың, һәм здоровым теле здоровый дух. Шаңғыда йөрүгә бик нык яратам, и шундый мероприятияларда бик рәхәт. Шаңғысыз, шанасыз килүчеләрдә аптырап тормады, күңелле көйләр кушып дискотека ясадылар. Һәрбер спорт чараларында актив катнашырга тырышабыз. Бердәм булырга, балаларны бергә булганда гына максатка ирешә. Шулпан һәм Рамил Мурзахановлар һәр спорт чарасында гаиләләре белән катнашырга тырыша. Рәхәт, әйдәгез, бергәләшеп. Сәламәтлек өчен. Класслар белән, эштәгеләр белән бергә чыгарга. Ыкбыенда бик күңелле. Күргәнегезчә, лицейның укытучылар коллективы сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатында төрле чаралар куллана. Моннан тыш күмәк чаралар үзара дуслыкны ныгыту, укучылар, укытучылар һәм ата-аналар бердәмлеген саклау өчен дә әһәмиятле. Мөнирә Арсланова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Рима Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
varsın, yakınlar bulsun direk. Yaşaygəli şuşu yerine, Tuzda bulup birge. Dik oluşlar yoldaşı bulsun, Bizim həmmə bizigə də. Yaşaygəli şuşu yerine, Tuzda bulup birge. Dik oluşlar yoldaşı bulsun, Bizim həmmə bizigə də. İzgidilek buğadiler, izgidilekler dili. İzgil bulğan bu dünyanın, yaşavının kadrini bili. Yaşaygəli şuşu yerdə, Tuzda bulup birge. Dik oluşlar yoldaşı bulsun, Bizim həmmə bizigə də. Yaşaygəli şuşu yerine, Tuzda bulup birge. Dik oluşlar yoldaşı bulsun, Bizim həmmə bizigə də. Вечером так мало света, пешеходы незаметны. Чтоб несчастья не случится, надо нам, друзья, светиться. Это знаки, это ленты, это чудо, элементы. Световозвращающие, светоосвещающие. Эту песню не забудь, и безопасным будет путь. Новый год каждый россиянин получит 20 подарков. С января 2019 года по всей России 20 бесплатных каналов в цифровом вещании. Собираетесь в путешествие? Ничего не забыли? А как же загранпаспорт? Как его оформить? Какие для этого нужны документы? Брать справку на работе? А куда потом идти? И как можно оплатить? Тут недолго и растеряться. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь вы сможете подать заявление на получение загранпаспорта, не выходя из дома. На портале вся процедура подачи не займет много времени. Все, что необходимо, это заполнить удобную форму заявления на получение или перевыпуск загранпаспорта, а проверка данных пройдет автоматически. О готовности паспорта вы узнаете благодаря уведомлению. И никаких очередей. Теперь осталось только забрать паспорт в отделении ФМС. Госуслуги проще, чем кажется.